Birinci sıramızın elbette Nagarik Ministr'nin vakillerinden başlarız. Anarısın şurada izlikleri ölçüde her kim özünün fikirlerine koşulup gider. Şuraya ayrım sıralarına var. Lidia Hanım, Milli Megarif'nin bugünkü duruşun nişik beğendiysiniz? Bu yılғы oku yılında milli meselelerde neydi özgürüşler getirdi? Şunda sıralarına başlayalım. Milli Megarif meselesi benim yanımda inandığım nişik beğendiysiniz. Çok şıtır beğendiysiniz. Şöyle bir kara vakitte aşağı. Baydadır жетip de жетмеген gibi, baydadır Allah'a şükür deyip de eylesin. Бүгінгі күн көзлерімен қараған уақытта біздің бүгінгі күнде Milli Megarif'nin өсіші, еші үшін шартлар, барлық шартларда бар. Bu kanun yağından olsun, bu materyal metodик yoqtan deydik mi, жетекшілігінің оңлауы yağından deydik mi. Яғни тұтырықлы Milli Megarif'nin бүгінгі хәлі тұтырықлы деп айтар едім мен. Bu bizning bu komissiyaning barbaqqa kelуі, комиссияның түзілуі белән дә күпмедер без бик яхшы гына үзебезгә тирәк алу бәхетенә ирештек. Бик күп кенә яңа дәреслекләребез бүген әлбәттә сүз бик күп яңа дәреслекләр эшләү буенча, информацион контент эшләү буенча, программалар, методик әсбаплар эшләү буенча да бүгенге көндә киң күләмле кулачлы эш башкарыла. Инде нинди үзгәрешләр булмасын инде алар тотрыклы булсын, бар дип алга таба бару булсын, һәм инде әйтәләр бит җитәкче яхшымы дигәч, яхшы зыян китерми диләр. Шуңа күрә менә бу өлкәдә дә, Milli Megarif'тә дә тынычлап, иркенләп эшләргә язсын. Инде үзгәрешләргә килгәндә барыбыз да беләбез, федераль дәрәҗәдәге стандартлары яңа булды дип әйтикме, яңартылган стандартлар дип әйтәбез бит инде. Безнең кабул ителде. Һәм инде бу стандартларга безнең әле агымдагы елда 1 һәм 5 сыйныфлар күчер дип көтелә. Ягъни бу теге 1-5, 1-5 түгел бит инде. Бу стандартларның үзгәлеге нәрсәдә? Бу стандартларның үзгәлеге безнең туган тел һәм туган телдә әдәбият предмет өлкәсенә республикаларның дәүләт телләре килеп кушыла. Ягъни татар милләтеннән булмаган барлык балалар татар телен Татарстан Республикасының дәүләт теле буларак өйрәнү мөмкинлеген алалар. Монда аңлашылмаганлыклар килеп чыга, безгә инде бик шалтыратулар килә, хатлар килә. Балалар хәзер туган телене дә, дәүләт телен дә өйрәнәчәкләрме? Һәм шулай бит дигән сораулар килә. Бу очракта билгеле без инде аңлатабыз. Әти, әни сайлый беренче адым итеп, баласы аның туган телен өйрәнәчәкме? Әллә Татарстан Республикасы дәүләт теле буларак татар телене. Ягъни һәм түгел, я туган тел, я республиканың дәүләт теле дигән аңлата. Һәм инде барыбызга да мәгълүм, безнең 63% бала татар телен өйрәнә, билгеле, аларның барысы да аны туган тел буларак өйрәнә дә алмый. Һәм менә бу дәүләт теле, республикаларның дәүләт теленең стандартларга керүе дә ул нәкъ менә Татарстанның инициативасы буларак чыкты, чөнки билгеле, татар милләтеннән булмаган әти-әни туган тел буларак татар телен сайлыйм гариза язганда, ул инде бер каршылык китереп чыгара. Һәм менә иң беренче үзгәлек безнең уку планнарында, уку планның мәҗбүри өлешендә Татарстан Республикасының дәүләт теле, татар теле фәне барлыкка килә. Бу ниндидер яңалык дип әйтмәс идем, бу безнең өчен ниндидер яңа адым дип әйтмәс идем, чөнки без инде элек-электән менә Раиф Кәримуллович алдарга бирмәс, татар теле безнең мәктәпләрдә 3 төп программа буенча өйрәнелеп килде. Бу инде татар телен тирән тел өйрәнүче милли мәктәпләр программасы. Бу татар телен туган тел буларак рус телле мәктәпләрдә өйрәнүче программа һәм өченчесе татар телен чит тел буларак дип әйтәбез инде туган теле булмаган балалар өчен. Һәм бу бар тик без шушы калыпларга яңадан өйрәнеп кайтабыз. Һәм гадәттәгечә безнең 3 программа саклана. Милли мәктәпләр өчен программа, рус телле мәктәпләрдәге татар телен туган тел өйрәнүче балалар өчен һәм татар телен дәүләт теле буларак өйрәнүче балалар өчен. Һәм инде бу безгә тагы теге аңлашылмаганлыклардан арынып, алга таба барырга мөмкинлек бирәчәк. Һәм билгеле стандартлар барлыкка килү белән инде безнең эшләнде үрнәк эш программалары. Үрнәк эш программалары бүгенге көндә безнең туган телләр институты базасында экспертиза уза. Һәм инде аннан соң безнең шулай ук
реестрга кирер дип көтелә. Бу шулай ук ниндидер яңалык түгел. Безнең инде программалар 17 елда кертелгән иде. Бар бит хәзер 17 елдан соң безнең 20 елларда кертелде үрнәк программалар. Үрнәк программа нигезендә барлыкка килде эш программалары. Ягъни баскыч дибез инде шулай бит. Беренче бу безнең үрнәк программалар, аннан соң эш программалары, аннан соң инде укытучының үз программасы эшләнә. Һәм инде менә бу программалар алар шулай ук бердәм, даими һәм бөтен мәктәпләр өчен кирип китәр дигән ышанычыбыз бар.